Жаңа жылның ең бірінші бәйрәме Рождество. Құтқарушы Иисус Христосның туым көне. Аннан соң керешендердә Нардуган көннәре башлана. Нардуган көннәре кояшның кышкы торышы белән бәйле. Нардуган 7 январдан 14 январга кадәр барган изгелекле кичәләргә һәм 14 январдан 19 январга кадәр барган куркыш кичәләргә бүленгән. Аларны 14 январга туры килүче бәшли көне аерып торган. Куркыш кичәләрнең узын төннәрендә усал көчләр котырына дип санаганнар. Бу көннәрнең кичләрендә урманга, ташландык урыннарга барырга курыкканнар. Кышкы изгелекле көннәр 7 январда Рождество көнендә башланган. Өй беренчә Иисус Христосның тууын данлап славу җырлаучылар хуҗаларны мактаган, байлык, саулык теләгән, иген уңышы, мал-туарлар күп булуын теләп, такмаклар әйткән. Хуҗалар җырчыларны сыйлаган. Әгәр дә хуҗалар соранланса, хурлау такмаклары да башкарылган. Җырлаучылар ризыкларны чигүле янчыкларга җыйганнар һәм соңыннан аларны бергә утырып ашаганнар. Яңа ел уңышлы булсын өчен кешеләр бер-берсенә өстәлләрнең муллыгын, күңелләр күтәренкелеген, бәхет һәм саулык теләгәннәр. Ару теләкле такмаклардан тыш, утырмаларда жүзек салу җыласы да бик киң таралган булган. Кызлар киләчәкләрен алдан күрергә тырышканнар. Киевгә җыраккамы һәм кайчан чыгачакларын, аларны байлыкмы, әллә җарлылыкмы көтәчәген белергә теләгәннәр. Кышкы изгелекле көннәрдә Нардуган уеннары да шау-шулы, күтәренке күңел белән узган. Жылларга кирдик. Изге Рождество бәйрәме, Нардуган уеннары да килеп җитте. Рождество бәйрәмен озак көттек шу. Нардуган өенә кушылып та түләрбез. Жаңа жыллар килеп җитте. Ай-һай, Нардуган! Ишек алдыгызга тамгылары төшкән, тамгылары белән дәүләте иңгән. Иисус Христос туган, күктә җүндәс кабынган. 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 Карәле, бу чыкка керәбезме соң? Керәбез. Әдер шакыйсың, кем кыю бездән? Иван шакысын. Әйдә. Hey, хуҗалар идеме? Ыштаннары шидеме? Алай дип җәмсез итеп әйтмә инде. Бишмәтләре шидәме диген. Жарар, бишмәтләре шидеме? Дигәннәре бар микән? Уйный беләләр микән? Әши баллары бар микән? Салып бирерләр микән? Бәлеш куйырлар микән? Җырлап сыйларлар микән?
Terekkeyi kavak başı vak Mekşeşek köylerine eli uşağı Ay yüzlerge bir evimenge ikevi bizning dostlar Bizning dostlarga minne eli uşağı Neler demirsizler? Әлсейді дәй, сізні бүгін қонаққа кетесіз деп ишіткен едік. Үйіңіз қаралышысыз қаладыр енді. Kim aytdi ana? Бая құлағыма шәуке шіркілдеп кетті. Şevke avlak İbeyesinde etmedi misin? Hey, біздің жыр бейулерден де қибатырақ төгілдір әлі. Haydi güzeli. Korsatip Koruy karamız. gale başta. Ondan sonra oylaşırız. Көрсетеміз, көрсетеміз. Elbette bilirler bunlar he. Ay ay kumullarını kurtarışı verdiler bunlar karşık. Musu tuağın birer uner kursattırlar. Нишләп күрсәтмәскә? Әйдә гүзәле бергәләп шәбәк уйнап алабыз. Beteş kim kilgen? Кәшәле шигән килгән. Кәшә. Кулап йөрисең. Синең кулы күптән Этинеп жүрмәсәң күптәннән мөгезсез кәҗә булмышы калыр иде инде. Karagız hele. Bunlar da tanımayayım ben. Bizning avulluqlar tügül ahırası.
Koy sıcaklardan kildiniz, yüzlerinizni kürsetigiz eli. Hocalarının sıylauından tıra indi. Evet. Жақшы сөйлей білселер, танылырбыз да әлі. Hünerleriniz kursetebilseniz sayılamamızdan kalmaz. Sağın indi hünerler kursetebilirsiniz. Ою бейді білеміз. Allah şefiler. Rahmet sizge doldurdular. hocalar. Yaxşı sıylay bildiniz. Yıllarımız gel. Mol bulsun, gel mullukta turuguz. Sizge rahmet balalar. Yaşlıkni isке sürüp küngüllerini küterdiniz. doldurdular. Rahatlanıp beyrem ettiniz. Туқтағыз әлі, туқтағыз. Нендей шайтан тойы жасап жатасыз сіз мұнда? Нардуғанны? Нардуғанны иту бек жақшы белгілі. Сіз битаны үйде гіне өткересіз. Ey yaşal. Үнәрігізні халық алдында көрсетіңіз. Balık koya. Сіз көрмейсіз мәлі? Yok. Туым жындызы фестивалінің көп халық жиылған. Kardeşler, tuğan aylar. Hayırlı kış, hürmetli konaklar, dostlar. 12 yıl içinde Respublikamızın ehemmiyetli medeni şaralarının birisine evrilgen Tuğum Jındızı, Kireşin Jiruların Jeş Başkaruçularının Respublika Konkurs Festivali bu yılda Tataristan Respublikası Medeniyet Ministerliği jerdemi bilen gamelge kuyuldu. Bermenşik Devlet Folklor Ansamblı, Yakov Yemelyanov isimidagi Medeni Uzek hem Respublika Kireşin İçtimai uyuşması tüp uyuşturucular bularak çıkış yasadı.
Туым жындызы фестивалі 2009 елдан башлап үткәрелә. Фестиваль ел сайын түрлі төбәкләрдән кабатланмас тавышлар таба. Жәш жындызлар кабыза. Быел конкурс 2 турда онлайн форматта үтте. Беренче тур 13 январда узды. Жюри 2 турга үткән катнашучыларның чыгыш номерлары буенча тәкъдимнәрен бирде. Икенче тур исә 28 январь көнне үтте. Анда жюри членнары катнашучылар арасында һәр номинация буенча беренче, икенче, өченче дәрәҗәдәге җиңүчеләрне сайладылар һәм гран-при бүләгенә көрәшүчеләрне билгеләделәр. Исегезгә төшерәбез. Конкурста 2 гран-при биреләчәк. Беренче гран-при солистлар арасында, икенчесе коллективлар арасында уйнатылачак. Фестивалебезнең традициясе буенча гала-концертны үткән конкурсның гран-при иясе ачып җибәрә. Сәхнәдә узган Туым җындызы фестивальнең солистлар арасында гран-при иясе Мамадыш районыннан Ангелина Салганова сандугачлар булып көрәшен халык җыры белән. һәм кичке уен күренеше белән Балык бистәсе районнан Йылдызчык фольклор ансамбле. Көчле алкышлар белән каршы алабыз. Сандугачлары булыпла, сойырары ямы сандугачның телләрен бел алса. Сандугачның телләрен бел алса. Җаннарымны җарапла биререм. Җаны кай дигәннәрең бел алса. Җаны кай дигәннәрең бел алса. Сезнең аралары белән безнең араларда безнең эле чукалы тау. Араларда безнең эле чукалы тау. Чукалы талының чукыларын үзмәйек эле. Бәрі-бәрі бізден туғаннар бізмейік. Бәрі-бәрі бізден туғаннар ой бізмейік. Сәхнәдә узган Туым җындызы фестиваленең коллективлар арасында гран-при иясе Балык бистәсе районыннан Йылдызчык фольклор ансамбле. Кичке уен күренеше. Kızlar, өзіңіз кеш отырға келдіңіз, егітлеріңізді шақырдыңызмысың? Алардан başka бәйлем болмас. Ey marji tütey, şakrası idik de, elle yaratırsız, elle yok deyip, eğitip durmadığın değil mi kızlar? Kızlar biz kildik, işek tübüne kildik. Siz bizni küttünüz mü? Gelirsiniz dediniz mi? Gelirsiniz de bilmedik, kütler biz de bilmedik. Nişek çilçilik girseniz, şolay girek gidersiniz. Siz bir gerek olsanız
Olmazsa gidiydi. Ey kızlar, yigitlerge alay katı verilmegiz. Alardan başka kişi durulumu keregiz. Keregiz. Rahmet var diye böyle, rahmet. Konfetkinde yıkılıp şu. Bunlar da yolu sana kaşıklarımız indi. Konfetkinde yıkılıp şu. Aydeniz kızlar jigitler hazır, uramaylar iyi. Ol gülü bak. Болық Бестесі районынан Yıldız Şık folklor ансамблі. Құрметлі қарындашлар, шунысын да әйтеп үтәргә кирәк. Бүгінгі гала концертқа келген һәр бір катнашучы бик күп сынаулар аша үтеп, таләпчән жюри күзлегеннән каралып, җиңүче булдылар. Ә кемнәр соң безнең күрмәтле жюри әгъзалары? Жюри председателя, Россия һәм Татарстан композиторлар берлеге члены, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, сәнгать фәннәре кандидаты Геннадий Михайлович Макаров. Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбленең сәнгать җитәкчесе, Казан дәүләт мәдәният институтының соло җырлау кафедрасы укытучысы, Татарстанның атказанган артисткасы Эльмира Вафичевна Кашапова. Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясының татар музыкасы һәм этномузыкология кафедрасы җитәкчесе, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, сәнгать фәннәре кандидаты Лилия Илдус кызы Сәрварова. Керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле баш хормейстеры, сәнгать фәннәре кандидаты, Татарстанның атказанган артисткасы Эльвира Фәтәви кызы Камалова.
халыкара конкурслар лауреаты, популяр җырчы Лариса Ивановна Басырова. Республика Крашен иҗтимагый оешмасының Мамадыш бүлекчәсе җитәкчесе, Мамадыш районы мәдәният бүлеге мөдире, Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Степан Петрович Спиридонов. Көчле алкышлар безнең жюри әгъзаларына. Бүгінгі гала концертта сезне төрле сюрпризлар һәм Крашен эстрадасы йолдызлары чыгышлары көтә. Туым җиндызы Крашен жюриларының яшь башкаручыларының 12нче фестивале гала концертын башлыйбыз! Сәхнәдә финалистларыбыз Казан шәһәренең Яңа Савин районы 13нче гимназиясеннән Балтырган фольклор ансамбле Ай думбыр думбыра. Казан шәһәре Яңа Савин районының 13нче гимназиясеннән Балтырган фольклор ансамбле. Киләсе финалистыбыз Кайбыш районыннан Юлия Макарова, Кунак җыры. Баяданла бирелеле без җырлайбыз, баяданла бирелеле без җырлайбыз. Белмибез дә Хоҗаның аятларын, белмибез дә Хоҗаның аятларын. Хуҗалары аятлы икән, хуҗала аятлы икән. Сыралары балдан ук аят атлы икән. Сыралары балдан ук аят атлы икән. Алтыным юк туганнар, кемешем юк. Алтыным юк туганнар, кемешем юк. Ни бирәгем туганнар, ая мин сезгә. Ни бирәгем туганнар, ая мин сезгә. Шымыртагаш йомшак ул, ая бәгелә. Шымыртагаш йомшак ул, ая бәгелә. Мында килгәч җаннарым, ай сөенә. Мында килгәч җаннарым, ай сөенә. Без килдек лә мындала, күрмә килдек. Без килдек лә мындала, күрмә килдек. Үзегездә шулай ук
ayak ilegiz. Üzügüzde şola yok, ayak ilegiz. Келесі финалистларыбыз Зәй районынан Сандуғаш фольклор ансамблі. Сәхнәдә Казан шәһәреннән Батыр җегетләр вокаль ансамбле Натуша.
Әйт әле, Натуша керешенчедән ничек була ул? Эй, Амелия, шуны да белмисеңме? Натуша дип керәшенчә, Наташа була ул. Ого, кызык икән. Башка исемнәр ничек була? Менә минем исемем мәсәлән Иван. Ә керәшенчә Ибан, Ибуш, Ибук дип әйтәләр. Проскопия, Проскый, Полина, Палый. Танины төрлечә әйтәләр. Татый, Татук, Татьяна. Карендашлар, дуслар, булышып җибәрик әле Иванга. Тагын нинди исемнәр бар керәшеннәрдә? Жегур, Егор шулаймы тагын? Василий. Ага, тагын нинди исемнәр? Наштай. Кәтернә. Ага. Пидура. Федора. Ә Федор ничек була? Ага. Аңладыңмы инде, Амелия? Аңладым, шундый кызык икән. Ә минем исем ничек була икән? Уйлап карыйк әле. Ничек була Амелияның исеме керәшенчә? Үзеңә ошаганны сыйла. Әмилҗә. Маланжа. Марҗый. Марый. Марук. Мария. Ай, залдан да вариантлар булды әле. Үзең теләгәнен сайлап ал, Амелия. Миңа Мария ошады. Ә мин сиңа Ипуш дип эндәшәрмен. Ивош, алай булгач миңа да берәр керәшен исеме табы инде. Мин генә калыйм менә хәзер керәшен исемсез. Әйдәле? Сөмбилә апа, әйдә сез бүген безнең Санук тути буласыз. Санук тути. Менә сиңәме? Җәле Мария килешәме миңа бу исем? Санук тути. Килешә. Алай булгач хәзер мин сәхнәгә үземнең адашымны чакырам булып чыга инде. Хәзер сәхнәгә чыгарга әзерләнеп торучы җырчыбызга төрлечә әйтергә мөмкин. Аны Санук дип тә, Лаксандр дип тә, Александр Игнатьев дип тә әйтергә була. Һәм ул хәзер безгә Маруся дигән керәшен халык җырын башкарачак. Сезнең көчле алкышлар астында әлбәттә карындашлар. Каршы алабыз. Иртәләрдә була, кичләрдә була, кичкә тапа яши, әле җил була. Маруся, милая моя, багалмасы җыеп кемгә катыя. Иртә исләремә дә, кич төшләремә дә, бер әйләнеп китсәгез, әле ни була. Маруся, милая моя, багалмасы җыеп кемгә катыя. Маруся! Жырлап кында жырлап безләр карыйып, килешерме иткәнде әле көебез. Маруся, милая моя, башка тау буена да төрлегән җыя. Килешерләр булса әле көебез, шадан бергә җырлашып әле җырырбыз. Маруся, милая моя, башка тау буена да төрлегән җыя. Кайда икән Маруся? Күрмәдегезме? Маруся! Иртәләрдә торып тышка карасам, капкалык кайларым әле күк тыман. Маруся, милая моя, шыңгыр әле сукыя. Әнә шул күк тыман арталарында син саны тәгәртәеп торган дисема. Маруся, милая моя, шыңгыр әле сукыя. Маруся, милая моя, hey, шыңгыр әле сукыя. Быел жюри члены
чыгышыннары балык бистесиннән булган катнашучыларның дини җылаларны сакларга тырышуларын аерым билгеләп үтте. Алар ару кыз Мариягә ару хәбәр иңдерелгән көнне билгеләгән композиция күрсәттеләр. Ару хәбәр иңгән көн халыкта кыш арты, жаз башы бәйрәме буларак кадерләп уздырыла. Бу көндә иске җыла буенча просфора күмәчләре пешергәннәр. Һәм аларны аруландыру өчен ширкәүгә, көндезге киләүгә алып барганнар. Аннары балалар читлектәге кышларны иреккә чыгарып, булай дип әйткәннәр. Ару хәбәр көнендә ару теләк итәбез. Жаз көннәре килсен дип, кыш көннәре китсен дип. Бер чыпчыкның баласы югарыдан очадыр. Югарыдан очадыр. Күңеленнән әйтәдер. Жаз көннәре килсен дип, кыш көннәре китсен дип, жаз биге ачылсын дип, кыш суыгы китсен дип. Сәхнәдә Балык бистәсе районыннан Алан фольклор ансамбле башкаруында кышлардан ару хәбәр композициясе. Ару хәбәр көне ул изге кыз Марияга ару хәбәр иңдерелгән көн. Бу көнне изге кыз Мария үзенең әни буласын белә. Бу хәбәрне аңа кышлар алып киләләр. Бу көнне икенче төрле иттереп Булгавышы дип атыйлар. Булгавышы көнне балык ашый торган көн. Әгәр дә бу көнне балык ашамасаң, үлгәчтен җылан ите ашатырлар ди. Бу көнне яңа эш башларга ярамый. Матур иттереп кунакларга йөреп, җырлап, әйлән-бәйлән уйный торган көн. Ару хәбәр көнендә ару бәйрәм җиттелә. Ару кыз Мария, Иисусның анасы. Ару кыз Мария, Иисусның анасы. Яз көннәре килсенләр, кыш көннәре китсенләр. Ару кыз Мария, Иисусның анасы. Ару кыз Мария, Иисусның анасы. Яз көннәрен бәхилләр, яз килүен бәхилләр. Ару кыз Мария, Иисусның анасы. Ару кыз Мария, Иисусның анасы. Бер чыпчыкның баласы югарыдан очадыр. Ару кыз Мария, Иисусның анасы. Ару кыз Мария, Иисусның анасы. Югарыдан очадыр. Бер Худайга әйтәдер. Ару кыз Мария, Иисусның анасы. Ару кыз Мария, Иисусның анасы. Эльза Гордеева, сезгә әйтәм. Кулы жавылы
Bayılarıға барсалары да, хуры булмасылары дусларымыз сізге әйтем. Ури ауылының лайырлері. Ури ауылының лайырлері. Ой бағыр фольклор ансамблі. Славут әйту көрініші. Құлайым, қайырлы жылдарыңды ғына алып келсең, қая кірім кетушілер де болыр, құймақ қына пішіріп алайым әлі. Міне балалар да келіп жетті. Арулар мısız? Әйбәт кіне балалар. Halleriniz nişik başıtıdı? Allah'ın бергеніне шүкір, өзіңіз не халлар? Allah'ını зурлап келдіңіз міне. Салават айта білесіз ме? Bilemiz, bizni ulap öğretti. Ey рәхмәт жауғырулы буын кішілеріне. Яш буынға иманнар үйретіп қалдырғандар қая айтып көрсетігіз әлі? İyi Hristos, Allah'ız seni, tuğum bilen dünyama bilim şaktısı jeşnegen. Şul bilim şaktısı bilen cüzlar ata buluşlar, bir cüzlar kilip, seni şılıklı yaşlayıp kilip başırganlar. Seni kökten ingen yana şıkkan kıyaş deyip bilgenler. İyi Xuday şükür sina. Bugün kızmen gidey var mı tudurgan? Şahınına varamazsın şirap sarda kundurgan. Dürüşçüler bilen perişteler kilip maktağanlar. Gündüşler cündüz bilen kilip başırganlar. Menge Allah bizning üçün jeşmala bulup tuğan. Beylemimiz kutlu bulsun. Христос туған даннағыз, Христос туған қаршы шығып алығыз. Қая балалар бик матур айттыңыз. Әзіректіне сізге күшін әш беріп алайым әлі. Міне сіңа. Bir ақша, үйің болсын, гүл бақша. Міне сіңа. Bir тиын, үйің болсын, сенің болсын, өз үйің. Міне сіңа күштен әш балам. Бәхітлі бол, тауфиқлы бол. Міне сіңа 5 тиын. Бәхітлерің болсын, үйім балақайым, әтілі бол. Міне сіңа күштен әш. Елінің лайықлы ұллары болып үстәгіз ей балалар. Міне сіңа күштен әш. Бәхітлі бол, тауфиқлы бол, әтиянилі бол. Қая балалар келген, бір жырлапта көрсетігіз әлі. Әйдіңіз! Qozonlarga bargan edim, manda bara zur yarış. Qozonlarga bargan edim, manda bara zur yarış. Mene şulay urilerde ko'ngilli yashab yatish. Mene şulay urilerde ko'ngilli yashab yatish. Ey рәхмәт жауғырлары. Қая балалар біздің яш вақытта ойнаған бию күйіне мен сізді бейітіп алайым әлі. Әйдіңіз! Әтті кедірігінәмі, гармончығыз үйдәмі, үйдә болса кетсін әлі, бейетіп кетсін әлі. Ялындыра келмей ол, келер еді, ойнар еді, бейу күйін білмей ол. Ялынмайбыз келмәсі, бейу гармон көттеріп жүрмәсін, бейу күйін білмәсі. Ей рәхмет балалар, яшьлікләрні искә түшірдігіз. Бәхетлі болыңыз. Түтілерге кіріп шығабыз. Барығыз балалар, һәр бір үйде сіз күтіп алынған қонақ. Қайырылғашта, суға қайырылғашта, рәхәт яшәгіз дусларым бізден айырылғашта. Рәхәт яшәгіз дусларым бізден айырылғашта. Сәхнәдә кішкене финалистыбыз Қойбыш районынан Екатерина Матвеева. Buyur düşenlerini min yapmadım. Bekleyenle kalıp kapmadım. Küpşiklerde çıktım, dünya gizdim. Sizden yakınlarını tapmadım. Küpşiklerde çıktım, dünya
тапмадым. Авыл уғамнағы кеңле уғам, сіз ұстасынан бүләкті әй болам. Белмейсіз тұслағым ғәлләгіні, сезнен ішін үләкті әй болам. Белмейсіз тұслағым ғәлләгіні, сезнен ішін үләкті әй болам. Минем кул яулағым икәү генә, бексез камсыз бексе авыл гына. Минем сөйгәннәгем икәү генә, бексе җаным бексе сез генә. Минем сөйгәннәгем икәү генә, бексе җаным бексе сез генә. Быйыл пешәнәкне мин чапмадым, бәкләгәнне галып лакапмадым. Күпчекләрдә җикдем, дөнья киздем, сездән якынаңны ла тапмадым. Күпчекләрдә җикдем, дөнья киздем, сездән якынаңны ла тапмадым. Сездән якынаңны ла тапмадым. Сездән якынаңны ла тапмадым. Койбыш районынан Ауыл Дэнс халық хореография коллективі. Осса Койбышлар қоты баса. Сәхнәдә фестивалебезнең кунагы, шибәр җырчы кызыбыз Алина Давыдова.
Hayırlı kiş. Sener misiniz? Emin sizge özümün yanga jürüm bilen. Sönmeyele, dürleyele, yaşadı şu sevdeme, yürü olgan inde dime. Sönmeyele, dürleyele, yaşadı şu sevdeme, yürü olgan inde dime. Yürüsüler, görüşüler, oylu geçte öpüşüler, yürü olgan inde dime. Unutulmay, sensiz bulmay, canım erni oylay, yürü kalgan inde dime. Sönmeyele, dirleyele, yaşadı şu sevdeme, yürü kalgan inde dime. Sönmeyele, dirleyele, yaşadı şu sevdeme, yürü kalgan inde dime. Gülüşüler, sırlaşılar, yukarına günleşüler, yara kalgan inde dime. Günler öde, günler güde, hatırcı beni süte, unuturman mine dime. Sönmeyele, yaşadı şu. Sönmeyele, yaşadı şu sevdeme. Sönmeyele, dürleyele, yaşadı şu sevdeme, yürü kalgan inde dime. Sönmeyele, dürleyele, yaşadı şu sevdeme, yürü kalgan inde dime. Zor rahmet. Мария, сен қонақта көптен болдың ма? Ey, күптәннән булганым юк. Багытым да бик тыгыз. Конкурска әзерләнәм. Чыгышларым да бик күп. Кунакка йөрергә багытым юк. Мария, әйдә бүген без бер әбигә қонаққа барып кайтыйк. Анда без бийбез, җырлыйбыз һәм төрле уеннар уйныйбыз. Киттекме? Киттек. Кая безнең карындашлар? Орale babası. Bizim kızımız koya gireyim diyor. Baban koytmay. Ona bitince yürü. Әбей бабай, мин дә шәйбне кулакка чакырганы. Şarar kızım şarar. Arılar bolalar, arılar eydəgiz elə türdən uzağız. Siz kilip kirgeç, jırtlarga jemler kirip gitti. Siz bolalar matur jırlar jırlı bilesiz misin? Bilәбез. Alay bulgaç, eydəgiz elə birgelep, bik yaratkan jırığızını jırlap alayım. Саша, әйдә бүкене җырлыйк. Әйдә бабай уйна. Давай. Жырак, жырак, җирләрдән лә килдек сезне сагынып. Эй, күкәләк, күкәләк, килдек сезне сагынып. Эй, күкәләк, күкәләк, килдек сезне сагынып.
oynadığız. Biz yaş vakitlarda tügerek oyunlar oynaytırgan idik. Siz tügerek oyunlar oynay bilesiz misin? Biliriz. Eydeniz alaysa bir maturun oynap koyuk ali. Eydeniz kutenkeli oynayıp. Şur, min sana bir şey dem. Qora muncha tubasında sug'isha ikki ship-ship. Sen qol, sen tur, esin o'tir, esin ship. Ey malay, qoran qaqshni tona. Anlayını tuttum, anlayını. Nişletemiz? Jırlasın. Yok, biyesin. Balalar bigrek matur itip biyediniz. Elimizde bir kunaklar tağı da var. Eydeniz hazır alarını tırlap ötük. Matur jırların birgelep yol itik. Ey kolağız elimizin tenkeler kile iken bir cemaat. Eydeniz tenkelerini karşı alabız. Karşı alırına gittim. Eyde babası karşı alayıcılarını. Ora
Bizler bizning tenkeler. Әле bizning bir de tağı konaklarımız var. Eydegiz әле тыңлап үтик bizning konaklarımızны. Үзләренең матур Mekmek salam kajirlerim Tutturıp suğa barıp kamır basam Mekmek salam kajirlerim Al duşam oy bir de kayel duşam Al duşam oy bir de kütüp durup kanatlar sızışıp durup fajirlerim akşamı Faydalı kütüp durup kanatlar sızışıp durup fajirlerim akşamı Al duşam oy bir de koyel duşamı Kanatlar sızışıp durup fajirlerim akşamı Faydalı kütüp durup kanatlar sızışıp durup fajirlerim akşamı Al duşam oy bir de kayel duşamı Al duşam oy bir de kayel duşamı Tutturıp suğa barıp kamır basam Meksan salam fajirlerim akşamı Tutturıp suğa barıp kamır basam
Sen bikmek salapka jürlerim akşamı. Şırlap tıram, bip tıram, gülüp tıram, oynap tıram jürlerim akşamı. Şırlap tıram, bip tıram, gülüp tıram, oynap tıram jürlerim akşamı. Şırlap tıram, bip tıram, gülüp tıram, oynap tıram. Canım. Jürlerim akşamı. İyi mine balalar. Cırtlarga jemler kirdi. Rahatlanıp, jırlap, beyip, yol ettik bugün. Irde turıp bugün günler boyu kıymaklar, tebikmekler, kuzikmekler pişirgen idim. Eyde güzeli balalar. Kuştineşler bile rahatlandırıp şey işi. Eydegi. Oy, Maria, konakta bigirek rahat indi. Eye ibuş, şunday rahatlıktan gitesi de kilmeydi. Әлі тағын бірәрсіне қонаққа кірек мекен? Әнә, тегендә тагын бер ибар. Әйдә, шунда барып карыйк. Ene tete pazarda bizde bugün isaklam. Bu tüymeni bir yere verip bulur miken? Bizning bayramlarga vay do'stlar kelganlar oqsil kiyimlarin kiyiniblar eylar kiyinib biriga shirshirlab olayib alay do'st ishlar kelganga vay suyuniblar eylar suyunib. Uy sakla oyunsuz bulmay. Edek stukurtanke oynayın. Oynayız. Только eyni jimirişten tügen. Başı bittiniz mi? Min gittim. Sukurtanke yugure. Görmüyor bir derse de. Yugurmuşa nişlesin. Tuta olmay birsinde. Oysınız bu bir birlik ki. Nerse dedi? İni altınızga gideresiz mi? Ne geçsem nolege. Simit ekmeyeşeksin. Simit akıllı kız. Elekşi kopşığı mı? Elekşi, kopşığı, demek ki yamşığı. Yok, elekşi tugul. Kısandaga eybarını bilsek, bir kimge de etmeyeyim. Uha şpiyon. Koyarada kuru bol. Tut. Ağzın yüzakta bulsa. Anladın mı? Miniki uzakta, ablardan işletersiz. Cevaplarda gülle biz jürimiz. Kileşene mikenle köyümüz. Eyyeli köyümüz. Kileşene Musa ey köyümüz. Jalan şuşulay bir gele jürümüz. Eyyeli jürümüz. Kara güzel bu bir şıbırlarga. Nerse işlep veriler mında. Geçişerek eğeli, geçişerek eğeli. İsaklarla yürür de başımız belek eğeli. İsaklarla yürür de başımız belek eğeli. Kulunda bir yüzüğümle isimler eski bırak. Atamaz kılınmışları bir gendesin akıllar. Atamaz kılınmışları bir gendesin akıllar. Epinim sarıpanı, epinim sarıpanı. Sindem
mında meni elip işartı bırakalım. Sinde mında meni elip işartı bırakalım. Sotakor biz abraşı şirket çıkmış kızlarla. Hazır olmuş hizmetleri var kızlarla. Hazır olmuş hizmetleri var kızlarla. Ebiyimli gecesi boşadı kebistege. Diyime de jırlamalı şi saklanım istege. Diyime de jırlamalı şi saklanım istege. Biz sizni şokta bulaşırıldep yürümeydik. Şırnıydı gürletip, biydik dübürdetip. Basua basua küteleri belene. Ey basua basua küteleri belene. Küteleri belengende suratları kuyula. Küteleri belengende suratları kuyula. Suratları kuyulanda böbeyleri kuyula. Suratları kuyulanda böbeyleri kuyula. Kuyulma böbeylerinde sandulaşlar şiyula. Kuyulma böbeylerinde sandulaşlar şiyula. Sandulaşlar bularga matuşluklar şiyula. Sandulaşlar bularga matuşluklar şiyula. Matuşluklar yanına yeşillikler şiyula. Matuşluklar yanına yeşillikler şiyula. Biz de sizden gitmeyeyim mi biz? Ey mamalaylar kızlar. Şırlı galibi gelip bari biz birge şakta. Şırlı galibi gelip bari biz birge şakta. Kızaklamı karalır biz türlü biz türlü yanma. Kızaklamı karalır biz türlü biz türlü yanma. Birge yaşav kungelle. Birge yaşavlar kungelle şu kutere kungelle. Birge yaşavlar kungelle şu kutere kungelle. Ey yaşav şu yaşav. Sivilmesler darısı. Jırlı jırlı bir gele karatırsın barısı. Jırlı jırlı bir gele karatırsın barısı. Jırlı jırlı bir gele karatırsın barısı. Sahnede kilesi finalistimiz Zey rayonundan Alexey Krasnov. Qoşqa Tau boylarında. Kimler kubus tortay gene qoşqa tau boylarında. Juğalgan sanduq aşkı biksiz gene uylarında. Juğalgan sanduq aşkı biksiz gene uylarında. Şuktarlap şikene bizlerlere tıs bulur deyip birebe. Siz kaderli tuğanlarını biz jonatıp süyebіз. Siz kaderli tuğanlarını biz jonatıp süyebіз. Kugarışınları jıyılganları birleşip gürleşirge. Biz de şulay jıyılıştık duygan şügürleşirge. Biz de şulay jıyılıştık duygan şügürleşirge. Bizning tuşte tol irtenge barışın qoy kömüşlük. Tuğanları biz kelgenşe suyunmişen işleyik. Tuğanları biz kelgenşe suyunmişen işleyik. İşiklerden kırıvıgız yılmayıp gülüvügüz. Bizning işini bik zor bəxit birge күрешüvübüz. Bizning işini bik zor bəxit birge күрешüvübüz. Qoşqa tağı boqşasında su septim tütəllərgə. Gözüm düşsə көңілім düşmей sizdən boşqa бүттінге. Gözüm düşsə көңілім düşmей sizdən boşqa бүттінге. Su sebib güller üstürdüm gül bulur deyip özüme. Gülden tomğan tomşu gibi көрінесіз көзіме. Gülden tomğan tomşu gibi көрінесіз көзіме. Gülden tomğan tomşu gibi көрінесіз көзіме. Kilesi finalistimiz Pitreş rayonundan
Кирилл Спичков. Қаршы алабыз қарындашлар. Шақырым сайын телеграм, шақырым сайын бағана, бізнің ешеген шарларға келді рәхет замана. Әйді қая, әйді бары күрманға, урман бойлары абаға, урман суа шепаға. Аула базыда бір шибер бар, әйді салы шыбаға. Бізнің басу тақыр басу, түлкі татық бар болса, айрылмайық, дос болайық, алдағы өмір бар болса. Әйді қая, әйді бары күрманға, урман бойлары абаға, урман суа шепаға. Алла базыда бір шибер бар, әйді салы шыбаға. Биік тауларның башында, қар урман ортасында, қызарып іші жер желәгі, емлі жай ортасында. Әйді қая, әйді бары күрманға, урман бойлары абаға, урман суа шепаға. Аула базыда бір шибер бар, әйді салы шыбаға. Аула базыда бір шибер бар, әйді салы шыбаға. Әйді салы шыбаға, әйді салы шыбаға. Сәхнәдә Тукай районы сәнгать мәктәбенең Гүзләкәй фольклор ансамбле. Ишек алдында Куш кайын композициясе. Ишек алдында Куш кайын, яфрак яра ел сайын, иптәшләр сөйкемне булгаштагын килә күрәсем. Бергә шакта җырлашыйк, бергә шакта гөрләйек. Бергә шакта җырлашыйк, бергә шакта гөрләйек. Безнең яктан искән җилләр сезнең якка исәме. Минем истәгелсез генә сезнең искә төшәме. Бергә шакта җырлашыйк, бергә шакта гөрләйек. Бергә шакта җырлашыйк, бергә шакта гөрләйек. Бакча безнең алларында гөл чәчәк түтәлләре, хатыннарга манасаларда кирәкми бүтәннәре. Бергә шакта җырлашыйк, бергә шакта гөрләйек. Бергә шакта җырлашыйк, бергә шакта гөрләйек. Хөрмәтле қарындашлар, қаршы алабыз фестивалебезнең кунагы, жюри әгъзасы Лариса Басырова. Жырлап жуан масаң безіне кемелер жуатыр. Мене малай мисің айтым жырлап жуан масаң безіне кемелер жуатыр. Заду керек әйленір бізге де урын жидер. Заду керек әйленір
жеш вакытта бейіп қалып жешли көтереді кетер. Мене малай мен сыйлайдым жеш вакытта бейіп қалып жешли көтереді кетер. Жылы яққа ұшқан шақта санадым мен құшларны шулы көп ізледім таба алмадым сіздің кебек достарны шулы жырлый ғали уникеге толғаншы шулы уникелерге толғаншы достар көңілі болғаншы шул санадуғашылар сайрашалар сайраларын жаратам санадуғашылар сайрашалар сайраларын жаратам өзіме шәки болсам да әйбәтлеріні жаратам өзіме шәки болсам да әйбәтлеріні жаратам ей туғаннар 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 алмағына ей туғаннар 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 алмағына туғаннарға күз тимесін сақласын Аллағына туғаннарға күз тимесін сақласын Аллағына Алма ағашының төплеріне атлар бәйлесең иде. Алма ағашының төплеріне атлар бәйлесең иде. Шешілер қызлар жиылышып жейлер жейлесең иде. Шешілер қызлар жиылышып жейлер жейлесең иде. Урамнардан жырлап өтейік жыр қайтара жешлікке. Урамнардан жырлап өтейік жыр қайтара жешлікке. Туған жерде туғаннардай күрешік исәнлікте. Туған жерде туғаннардай күрешік исәнлікте. Туған жерде туғаннардай күрешік исәнлікте. Иван, Мария, әйтігіз әлі, сіз мәктепні бітіргештен қоя оқырға кірерге жиынасыз, һәм өскеш кім болырға қияланасыз? Мин мәктәпне бетергәч, музыка клиятына барырга уйлыйм. Һәм профессионал җырчы буласым килә. Ә синең, Мария? Мин дә артист булырмын инде. Ай, көңілге жарыйсыз. Шынлап та туым жындызы фестивалі көп кенә балаларға зур тормышқа жол ашты. Узган елларда катнашучыларның күбесе хәзер югары музыкаль уку йортларында белем ала. Керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамблендә эшли. Кайсылары инде үзләре үз ансамбльләрен булдырып, үзләренең тәҗрибәләрен яшь буынга тапшыралар. Моңа конкурсантларыбызның чыгышлары дәлил булып тора. Киләсе катнашучыларыбызның җитәкчеләре дә үзләре кайчандыр туым жындызы фестивалендә катнашып, беренче дәрәҗә лауреат булганнар иде. Алар Вероника Барышникова һәм Лиана Антонова. Сәхнәгә Казан шәһәренең 24-нче номерлы мәктәбе укучылары Сәйид һәм Мәликә Насировларны чакырабыз. Җитәкчеләре Вероника Барышникова. Бергәләп Нагайбәк халык көйләренә тезмә тыңлыйбыз. Каршы алабыз, кәрендәшләр. Ziba diller
göremeyimsiz. Sehrelerden ziba kayın göremeyimsiz. Бик шәп думбрада уйныйсың, ә мин гармонга җырлауны яратам. Әйдә, кушыл, җырлыйк бергә. Әйдә! Сары-сары җылыкларны сәттеп алмассыз микән? Сары-сары җылыкларны сәттеп алмассыз микән? Туганайлар җырлап торсак, ачуланмассыз микән? Туганайлар җырлап торсак, ачуланмассыз микән? Туганайым килгән безгә матур күлмәк киенеп. Туганайым килгән безгә матур күлмәк киенеп. Бер-ике җыр җырлыйк әле бәйрәмнәргә сөенеп. Бер-ике җыр җырлыйк әле бәйрәмнәргә сөенеп. Җәмне гармунга җырлаулары мин дә бер кызык такмак беләм. Тыңла әле! Alamalarin iyileşleri kızarıp beşereli. Ellisi de düşmese de sınından düşereli. Şın şın eytemin, şın eytemin appağım. Sin eydesin yanı gitte, kını kırı salıp kalfagım. Aktaki yere beznen işer, kuktaki yere beznen işer. Ağını salıp kugeni kisse, kugerişini beznen işer. Şın şın eytemin, şın eytemin appağım. Sin eydesin yine gitte, gını gırı salıp kalfagım. Әйдәле, икәүләшеп безнең авыл көен җырлап алыйк. Әйдә. Аргыштамы иегездә, аргыштамы иегездә, биргыштамы иегез, биргыштамы иегез. Берге йөргән чакта, берге йөргән чакта, җырлый торган киебез, җырлый торган киебез. Алтынчы туым жындызы көрәшін жырларының еш башқарушылар конкурсының гран-при иясе Лилия Жиханшина һәм Зәкәрия фольклор төркеме. Қаршы алабыз! Атлары кереми елғаға, суы тирәлі болғаныға, Қалпақ зәңгәр шәл, ұзақ өмір шунысы жәл. Қалпақ зәңгәр шәл, ұзақ өмір шунысы жәл. Қалпақ зәңгәр шәл, ұзақ өмір шунысы жәл. Бұғы біріне ұза дейлер, ұзғанын көрсәк екен. Ұзғаны шақта тұтып алып, керегін берсәк екен. Қалпақ зәңгәр шәл, ұзақ өмір шунысы жәл. Қалпақ зәңгәр шәл, ұзақ өмір шунысы жәл.
tişek şılbır tişek bir kızlarga yamasın. Yamamasa yamamasın, Kuday bilsin janasın. Kalpak zenger şel, uzak umur şunысы jel. Kalpak zenger şel, uzak umur şunысы jel. Dağda şulay birge Jürsek iyi ömürge. Kalpak zenger şel, uzak umur şunысы jel. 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 Kardeşler, Qorşolығы сәхнәдә туым жындызы 2019 фестивале дипломанты. Популяр жыршы Римма Никитина. Зажжем қазан! Уянабыз! Кетіп біргелеп, күрәшінші, дүбірдәтіп бірге бейгелі. Kişilerdi mara, ay peşerge. Eyde bizde bari gelip peşerge. Su boyunda baltırgan, şeşek atmay kaldırgan şu. Uzgan şakta kırmay kalma, kadir etmay kaldırmam şu. Uzgan şakta kırmay kalma, kadir etmay kaldırmam şu. İndigine bizge tura gile, üzümüzge jırla beli bir yerge. Transformiyonluk işte de, sattılar bizde de şu. Sizin bilen işraşular yol ineli istede şu. Sizin bilen işraşular yol ineli istede şu. Ura koylar uruna, muşula muşula. Şümelenler kuydu menen irgele. Orusang da girtuğan, bir usang da girtuğan şu. Ottun armastığını tuzmaz, bizdenlikni bil tuğan şu. Ottun armastığını tuzmaz, bizdenlikni bil tuğan şu. Hop! Gidip öğretiyoruz hop! Şeşek atmay kaldırgan şu. Uzman şakta kırmay kalma, kadir etmay kaldırmam şu. Kutlu gönlüm avzular, içimde bir rastı var şu. Sizin bilen uçraşular, yüzlük tügülümünlük var şu. Sizin bilen uçraşular, yüzlük tügülümünlük var şu. Gitti kıraşınlara.
Rahmet, bayramlar bilen. Populyar jurshi qarindoshimiz Pitresh rayoni qizi Rimma Nikitina. Tuğum junduzı Kreşin jürularin yaş boshqaruvchilarning Respublika konkurs festivali finalistlarin sahnega chaqiramiz. Ovul Dance xalq xoreografiya kollektivi. Rahim etasiz. Ayyayi sizning kuchli olqishlar ostida Oybag'ir folklor ansambli, Guzlakay folklor ansambli, Olan folklor ansambli, Qarindoshlar folklor ansambli, Bidrav folklor ansambli, Tenkalar folklor ansambli, Botir jigitlar folklor ansambli, olqishlar tinmay. Boltirg'an vokal instrumental ansambli, Sandug'ash folklor ansambli, Aleksey Krasnov, Yuliya Makarova, Kirill Spichkov, Elza Gardeyeva, Said Nasirov, Malika Nasirova, Ekaterina Matveyeva, Amelia Fiafanova, Ivan Pugachев, Iliza Galiullina, Ildar Nasirov. Qarindoshlar, tug'anoylar, mana ul bizning bu yilgi festivalimizning finalistlari. Kuchli olqishlar ularga. Hem sizning kuchli olqishlar arasında shulayuq sahnaga festivalimizning hurmatli jüri a'zolarini da chaqiramiz. Rahim etasiz sahnaga Gennadiy Mixaylovich, Larisa Ivanovna, kimlar bizning Stepan Petrovich, Elvira Fataviyevna, ham Liliya Ildusovna. Rahim etasiz sahnaga. Bizning jüri qatnashuvchilarimizga maxsus nominatsiyalar әзірләді. Hem hozir ularga loyiq qatnashuvchilarimizni bo'laklilar. Shulay etib, eng yaxshi etnik kostyum nominatsiyasida jenguvchi etib, Baliq Bistasi rayonidan Elza Gardeyeva loyiq deb topildi. Kuchli olqishlar. Esdalikka foto. Kelasi nominatsiya eng yaxshi etib xalq bayramlarini sahnaga qo'yishi nominatsiyasida Baliq Bistasi rayonidan Olan folklor ansambli, yetakchilarning biriga chaqiramiz. Esdalikka foto. Petrovich, rahmat. Shulay eng yaxshi etib xalq bayramlarini sahnaga qo'yishi nominatsiyasida To'qay rayonidan Petrov folklor ansambli, etnik traditsiyalarni yang'artuvchi nominatsiyasida Qozon shaharidan Boltirg'an folklor ansambli jenguvchi deb topildi. Qutlaymiz ularni. Esdalikka foto. Larisa Ivanovna, rahmat. Eng yosh qatnashuvchi nominatsiyasida bizning yosh yulduzimiz Qayvish rayonidan Ekaterina Matveyeva. Etnik traditsiyalarni saqlovchi nominatsiyasida jenguvchi Baliq Bistasi rayonidan Oybag'ir folklor ansambli, Oybag'ir folklor ansambli.
Михайлович, зур рахмет. Тагын bir etnik традицияларны саклаучы номинациясендә Койбыш районыннан Юлия Макарова җиңүче булды. Келесі номинациябыз Иң яхшы сәнгать җитәкчесе номинациясендә җиңүчеләр. Казан шәһәренең 24-нче музыка мәктәбеннән Вероника Барышникова-Михайлова. Көчле алкышлар. Рәхмәт Лилия Илдусовна. Шулай ук әлеге номинациядә җиңүче дип табылды Мамадыш районыннан Зоя Ахмадиева, тәңкәләр ансамбле җитәкчесе. Шулай ук әлеге номинациядә җиңүче безнең булды Зәй районыннан Петр Утяганов, Сандугач ансамбле җитәкчесе. Алкышларыбызны кызганмыйбыз, кардәшләр. Зур рәхмәт әйтеп, жюрины залдагы мәртәбәле урыннарына озатабыз. Зур рәхмәт сезгә, жюри әгъзалары. Залга рәхим итегез. Дуслар, шулай ук бүгенге бәйрәмебездә үзләренең туган көннәрен бәйрәм итүче яшь йолдызларыбыз да бар. Аларны сезнең исемнән дә, оештыру комитеты исеменнән дә чын күңелдән туган көннәре белән котлап үтәсебез килә. Алар Казан шәһәренең Балтырган фольклор ансамбленнән Михеева Алина. Истәлеккә фото әлбәттә. Һәм инде Мамадыш районыннан Карындәшләр фольклор ансамбленнән Александр Ямашев. Шын күңелдән балакайлар, сезне туган көнегез белән котлыйбыз. Көрәшен халкының өметле киләчәге булырга язсын сезгә. Саулык, сәламәтлек, иҗади уңышлар теләп калабыз. Һәм тагын бер кат көчләп алкышлыйбыз. Шулай ук конкурсыбызның оештыру комитеты да катнашучыларга үзләреннән махсус дипломнар һәм истәлекле бүләкләр әзерләделәр. Һәм хәзер сәхнәгә бүләкләр өчен Туганайлар культура агарту көрәшен гәҗитенең баш редакторы Юлия Губинаны чакырабыз. Юлия Юрьевна, рәхим итегез. Арулармысыз, хәерле кичләр. Шушы балаларга карап сөйнеп утырабыз. Безнең редакция коллективы һәрбер чыгышны җинтекләп карап чыкты. Һәм без үзебезнең истәлекле бүләгебезне һәм дипломыбызны Тукай районыннан Гөсләкәй ансамбленә бүләк итәбез. Тукай районыннан Гөсләкәй фольклор ансамбле Туганайлар газетасының махсус дипломына һәм истәлекле бүләгенә лаек булдылар. Бүләкләү өчен сүз Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбленең директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Артур Поляковка һәм ансамбленең сәнгать җитәкчесе, Татарстанның атказанган артисты Эльмира Кашаповага бирелә. Рәхим итегез. Арулармысыз, хөрмәтле карандашлар, кунаклар, катнашучылар, бүген чыннан да шундый зур бәйрәм. Инде менә шушы Алла бирсә фестивалебезнең гомере узын булсын дигән теләктә каласы килә. Үзебезнең махсус бүләгебезне без Кайбыштан минем якташым Юлия Макаровага тапшырасы килә. Чөнки ул
Çünkü ol birinci klastan alıp, bugungi kunga hatli 11-ci tapqır qatnaşa bizning festivalimizde. Şoňa görä ona kileşekde de oňuşlar tilisi kile, hayallaryň turmuşga aşsyn ýoly. Şun көңелдән котлыйбыз. Берменчек ансамблінің махсус дипломына һәм истәлекле бүләгенә Юлия Макарова лайыклы булды. Бүләкләү өчен сәхнәгә Яков Емельянов исемендәге мәдәни үзәк директоры, Татарстанның атказанган матбугат хезмәткәре Людмила Даниловна Белоусованы чакырабыз. Рәхим итегез. Людмила Даниловна, siz başta kim икәнен әйтегез, аннан соң алып чыгалар бүләкне. Biz үзебезнең бүләгебезне Зәй районыннан Сандугач фольклор ансамбленә тапшырабыз. Яков Емельянов үзәгенең махсус бүләгенә Зәй районыннан Сандугачлар фольклор ансамбле лайык булды. Безнең Яков Емельянов исемендәге культура үзәгендә тавыш яздыру, профессиональ тавыш яздыру студиясы бар. Һәм без менә шушы коллективка үзебездән тавыш яздыру аларның Афәрин, шун күңелдән котлыйбыз Сандугачлар фольклор ансамблен. Һәм әлбәттә истәлеккә фото. Җәшләр фестивале булгач, безнең Крәшин җәшләре дә читтә калмады. Һәм хәзер сәхнәгә бүләкләү өчен Республика Крәшин иҗтимагый оешмасының Бәрәкәт җәшләр бүлеге җитәкчесе Алексей Дмитриевны чакырабыз. Арулармысыз, карындашлар, килгән кунаклар, катнашучылар, сезне һәрберегезне дә Бәрәкәт Крәшин җәшләре исеменнән бүгенге бәйрәм белән котлыйм. Туым җындызы ул безнең өчен бик мөһим фестиваль. Ул җыр, моң һәм яшьлек фестивале. Ул безгә Крәшин дөньясындагы яшьләрнең талантларын барларга бик ярдәм итә. Һәм без дә инде үзебездән бүген бүләк әзерләдек һәм шуны тапшырырга рөхсәт итегез. Бәрәкәт җәшләр оешмасының бүләге кемгә инде, Алексей? Русча әйтеп битәм. Диплом награждается Феофанова Амелия Владимировна за проявленную активность в развитии кряшинской песенной культуры среди подрастающего поколения. Бәрәкәт җәшләр бүлегенең махсус бүләгенә һәм дипломына Амелия Феофанова лайык булды. Котлыйбыз! Махсус бүләкләребез бетте. Карындашлар, инде хәзер лауреатларыбызны, җиңүчеләребезне бүләкләүгә күчәбез һәм аларны бүләкләү өчен сәхнәгә Крәшин шибәре 2021 Лиана Антонова Самойлованы чакырабыз. Номинациялар буенча лауреатларыбызны бүләкләүне башлыйбыз. Беренче номинация фольклор этнографик коллектив номинациясында 3нче дәрәҗә лауреат исеме белән бүләкләнәләр. Балык Бистәсе районыннан Алан фольклор ансамбле. Шулай ук 3нче дәрәҗә лауреат исеме белән бүләкләнәләр Балык Бистәсе районыннан Айбагыр фольклор ансамбле. Фольклор этнографик коллектив номинациясында 2нче дәрәҗә лауреат исеме белән бүләкләнәләр Кайбыч районыннан Инешкәй фольклор ансамбле. Беренче дәрәҗә лауреат исеменә лайык булдылар Мамадыш районыннан Карындашлар балалар фольклор ансамбле. Шулай ук беренче дәрәҗә лауреат исеменә лайык булдылар Тукай районыннан Петров үрнәк балалар фольклор ансамбле. Истәлеккә фото төшәбез.
Келесі номинация этник халық ойын құраллары ансамблі номинациясында. 3-ші дәрәже лауреат исеменә лайық булдылар. Казан шәһәреннән Балтырган вокаль-инструменталь ансамблі. Әлеге номинацияда 1-ші дәрәже лауреат исеменә лайық булдылар. Тукай районы сәнгать мәктәбенең Гөсләкәй фольклор ансамблі. Истәлеккә фото төшерергә онытмыйбыз. Келесі номинация Халық жыры вокаль ансамблі номинациясында 3-ші дәрәже лауреат исеменә лайық булдылар. Зәй районыннан Сандуғаш фольклор ансамблі. Әлеге номинацияда 2-ші дәрәже лауреат исеменә лайық булдылар. Сорман районыннан Ойбағыр балалар фольклор ансамблі. 1-ші дәрәже лауреат исеме Казан шәһәреннән Батыр жігітлер вокаль ансамбліне беріле. Көчле алқышлар, жеңүчеләребезне котлыйбыз. Келесі номинацияға көшәбез. Халық жыры номинациясында 3-ші дәрәже лауреат исеменә лайық булдылар. Түбән Кама районыннан Кристина Кузнецова, Зәй районыннан Эдуард Белголов. 2-ші дәрәже лауреат Питрәш районыннан Кирилл Спичков. Бірінші дәрәже лауреат исеменә лайық булды. Зәй районыннан Алексей Краснов. Келесі номинацияға көшәбіз. Аутентик вокал номинациясында. 2-ші дәрәже лауреат исеменә лайық булды. Казан шәһәре Киров районының Заречье өстәмә белем бирү үзәгеннән Мәдинә Хәбиева. Балалар арасында бу урын. Һәм инде 1-ші дәрәже лауреат исеменә лайық булдылар. Яшүсмерләр арасында Казан шәһәреннән Милана Бакирова. Шулай ук яшүсмерләр арасында Кайбыш районыннан Юлия Макарова. Яшьләр арасында аутентик вокал номинациясында 1-ші дәрәже лауреат исеменә лайық булды. Балык Бистәсе районыннан Эльза Гордеева. Һәм профессионал яшьләр арасында 1-ші дәрәже лауреат исеменә лайық булды. Казан шәһәреннән Илүзә Галиуллина. Фольклор эстрада вокалы номинациясындагы җиңүчеләребезне билгеләйбез. Әлеге номинацияда 3-ші дәрәже лауреат исеменә лайық булды. Питрәш районыннан Арсений Гаврилов. Фольклор эстрада вокалы номинациясында 2-ші дәрәже лауреат исеменә лайық булды. Кайбыш районыннан Екатерина Матвеева. Шулай ук фольклор эстрада вокалы номинациясында 1-ші дәрәже лауреат исеменә лайық булды. Балалар арасында Казан шәһәреннән Амелия Феофанова. Әлеге номинацияда яшүсмерләр арасында 1-ші дәрәже лауреат Казан шәһәреннән Иван Пугачев. Һәм инде фольклор эстрада вокалы номинациясында яшьләр арасыннан 1-ші дәрәже лауреат исеменә лайық булды. Казан шәһәреннән Илдар Насыров. Тагын бер номинациябыз калды. Хөрмәтле кәрендәшләр, хореография номинациясында
birinchi daraja laureat ismine layık buldular. Koybaşı rayonundan Avul Dance Halı Koreografiya kollektivi. İstelikle foto düşemiz. Laureatlarımızı belgilep bitirdik. Hamide karındaşlar en dolkınlandırgıç mezgilleri kelip жетті. Kimler soňul 12-nji Tuwum Jyndysy konkurs festivalinin Grand Prix iýeleri. Bik tizden biz olarnyň isimlerini bileşekbiz. Haminde jiňgüçilerimizni iglan etүү hem barlyk gatnaşyşylaryny selamlao üçin sahnege Respublika Kraşin İçtimai Uyuşması jetekçisi Ivan Mikhailovich Yegorovny çakyrabız. Rahim etiniz Ivan Mikhailovich. Elbette sizning güçlü alkışlar astında qarindaşlar. Добрый вечер, уважаемые зрители, дорогие гости. Поздравляю наступившим Новым годом и Рождеством. Желаю всем доброго здоровья, благополучия. Хайырлы кеш. Hürmetli тамашачылар, bayram konaklары, qarindaşlarыбыз. Sizning yangi yıl bilen Rojdestvo berenler bilen kutlayım. Sizge esenlik, sağlık, eminlik dileyim. 2022 yıl bizge oňuşlardan alıp kelsin. Bugün biz talantlı balalarını, yaşlarını barlarga dip şuşa zor zallarga jeydik, ballık zalga jeydik. Festivalimiz Kudayga şükür. Festivalimiz yaşayı, üse yıldan yıl balalar, talantlı balalar artıp bara. Яңа коллективлар ұйыша, яңа жырлар яңғырай. Әйтәсе келе шуны, балалар біздің келешегі біз. Балалар біле эшләү бір дәрежәле дә, мақтаулы да эш. Районнарда, ауылларда, оқу йортларында балалар эшләүче укытучыларыбызга, коллектив җитәкчеләренә зур рәхмәт сүзләрен җиткерәсе килә. Әйінді яшьләргә ак юл, бүгін чыгыш ясаган йолдызчыларыбызга келешекте зур сәхнә йолдызлары булсыннар. Рәхмәт барсын. Иван Михайлович, хәзер инде сезгә иң җаваплы вазифа конвертларны ачабыз һәм быелгы Туым Җындызы фестиваленең Гран-при ияләрен билгелибез. Тынлык, дуслар. Солистлар арасында Гран-при бүләге Мәликә һәм Сәйид Насыровларга. Бирелә Казан шәһәре. 12-нче Туым Җындызы конкурс фестиваленең солистлар арасында Гран-при ияләре Сәйид һәм Мәликә Насыровлар. Алар фестивалебезнең кубогы, диплом һәм 30 мең күләмендәге акчалата сертификат белән бүләкләнәләр. Истәлеккә фото төшәбез бу тарихи мизгел. Шун күңелдән котлыйбыз балаларны. Әле алай гына түгел, безнең тагын бер гран-при иясе бар. Конвертны ачабыз һәм анда Коллективлар арасында Гран-при бүләге тәнкәләр, балалар, фольклор ансамбле, Мамадыш районы, Дусмәт авылы. Мамадыш районының Дусмәт авылынан тәнкәләр, фольклор ансамбле 12-нче Туым Җындызы конкурс фестиваленең Гран-при ияләре. Котлыйбыз чын күңелдән.
Аларда шулай фестивалебезнең кубогы, дипломы һәм 50 мең күләмендә акчалата премия белән бүләкләнәләр. Зур рәхмәт сезгә, Иван Михайлович. Инде сезне залдагы үзегезнең мәртәбәле урыныгызга озатабыз. Зур рәхмәт. Барлык катнашучыларыбызны, лауреатларыбызны, җиңүчеләребезне чын күңелдән котлыйбыз. Аларга уңышлар телик. Алдагы көннәрдә милли көйләребезне башкаруда югары үрләр яуларга насыйп булсын. Бүген безгә керәшен җырларын тыңлап, җан азыгы алырга мөмкинлек биргәннәре өчен зур рәхмәт аларга. Başlarıma giden eşreflerini Siksenesi gözüken ülgüsü Kini gelerde de birlik var aptara Sözüken sözdün çalar kız kızı Duvar sayrar cirle destegir uyanar gelerci Alma bakşasına oy Yüzleri geçapta süzgez tatla Bu gelekeyem sesle söyledim Mesleğiyle sanduğar sayrar jirle Mesleğiyle uyanar gelecek Карендәшләр, туганайлар, сезне тагын да яңа ел, Рождество белән котлыйбыз. Исәнлек, саулык телибез. Эшләрегез гел уңай барсын. Күңелләрегез күтәренке булсын. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Салкын чишмәләргә шилә куйырла. Белдер генә белдер тулысан ди. Sizler çakırganlar bizler gelir Süngülük eyleriniz bulasan değil Mesleği sanduğar sayrar jirle Mesleğin uyanar gelecek Mesleği sanduğar sayrar